Алдагы матур бәйрәм иртәсен без Кече Труев авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Рахмаева Әлфия Усман кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 50 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул форсаттан иң җылы теләкләрен беренчеләрдән булып, тормыш иптәше Ринат, кайнанасы Фатыма, канигәше Насиха һәм Наҗия гаиләләре белән җиткерәләр. Газиз кешебез 1971 елның 23 майында гаиләдә 4нче бала булып якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап 1988 елны Махалина СПТУна укырга керә һәм анда бухгалтер һөнәрен үзләштереп, кулына диплом алган яшь белгеч радиоприборлар заводында контролер ОТК булып хезмәт юлын башлап җибәрә. 1994 елның 22 декабрендә зур Ширкли авылы егете Рахмаев Ринатка гашык булып матур гаиләләрендә корып җибәрәләр. 1996 елны беренче кызлары туа. 3 елдан соң икенче кызлары да дөньяга аваз сала. 2006 елдан алып ул Ширкли авылы ипи пешерү пекарнясында эшли башлый. Бүгенге көндә аның инде 3 татлы оныгы да бар. 27 ел татулыкта кайнанасы белән бергә алар бик матур яшәп киләләр. Әлфиям белән без бер генә дә бер-беребезгә йөрәк әрнетерлек, җан ярырлык әче сүзләр әйткәнебез юк. Аллага шөкер, бик тату килеш, яшьләрчә кичләрен утырып, шәйләр артында сөйләшеп, бар эшне бергә уртаклап, бүлешеп эшләп киләбез. Киләчәк гомерләрне дә шулай бергә уздырыйк. Якыным минем, барысы өчен гафу үтенеп, рәхмәт укыйм. Хәзер инде без олы яшьләрдә, ләкин мин синең күзләреңнән һаман якынлык, җылылык укыйм. Бел, матур сүзләр әйтә алмасам да, мин сине үземчә бик каты яратам. Ике кадерле кызларым өчен дә зур рәхмәт укыйм. Бер сүз белән әйткәндә, син минем янәшәмдә соңгы сулышыма кадәр булуыңны үтенәм. Юбилеең белән котлап бары саулык телим. Үзе килгән бәхет, бәхет түгел, эзләп тапкан бәхет кадерле. Әнә шундый сүзләр вакыт-вакыт телеп ала минем бәгырне. Ялгышулар үткәннәрдә калган, бүгенге без бигрәк кадерле. Кадерлем белән соңгы көнгә кадәр бергә үтсәк иде гомерне. Олы йөрәкле син, синең белән кавыштырды безне язмышлар. Тарсукмактан читкә тайпылмыйча җитәкләшеп барсын тормышлар. Юбилеең синең котлы булсын, телим сиңа изге теләкләр. Шатлыкта да, борчу килгәндә дә бергә типсен йөрәкләр. Син булганда, безнең өебезгә кояш кергән кебек. И рәхәт, синең белән очраштырган өчен язмышыма җаным, мең рәхмәт. Кызым кебек бик кадерле булган киленем һәм үз сеңелебез, апабыз сыман якын булган Әлфиябез. Тау кадәр түземлек, пигамбәрләр сабырлыгы. Бар җиһан хатын-кызлары акылы һәм тәҗрибәсе тупланган асыл кешебез безнең Әлфиябез син ул. Бәйрәмнәрне без барысында яратабыз. Тик менә синдә юбилейлар алар уникаль бәйрәмнәр. Шуңа күрә бүген бик шатланып бергә җыелыштык яннарыңа. Сөеклебез, бәйрәмең гади түгел. Син олыгаеп әкрен генә киләсең, ләкин картаям дип уйлама әлегә. Сиңа яктан карап бары 40 яшь кенә биреп була. Үзеңне саклап, балаларың, оныкларың өчен яшә инде хәзер. Бел, без сине бик яратабыз. Килеп керсәк, ачык күңел, тәмле сыйларың пешкән. Өч пушмагың, бәлешең дә яңа табадан төшкән. Кулларыңнан гөлләр тама, бигрәк оста эшлисең. Балаларым рәхәтләнеп, имин яшәсен дисең. Җаныкаең белән икәү тигезлектә яшәгез. Хөрмәт белән тулып торсын сезнең тормыш кәсәгез. Хөрмәтле Әлфия Усмановна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы матур җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара. Синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Күңелдәгесен әйтмисең,
har mizgilining qadrini bilib yashib ko'ngildagisini aytmaysing men aniq qo'yan biling sen menga narsa tilaysing men senga shuni tilayman ko'ngildagisini aytmaysing men aniq qo'yan biling sen menga narsa tilaysing men senga shuni tilayman Şun kadar matur dünyanı şu bereni temsizlemi Bergen şaklar bik matur bik Yuktan da yemsizlenmi Ko'ngildagisini aytmaysing men aniq qo'yan biling sen menga narsa tilaysing men senga shuni tilayman ko'ngildagisini aytmaysing men aniq qo'yan biling sen menga narsa tilaysing men senga shuni tilayman sen menga narsa tilaysing men senga shuni tilayman men senga shuni tilayman Әлфия Усман кызы Рахмаеваны алтын юбилее белән чын күңелдән кызы Рамилә, кияве Марат, оныклары Самир һәм Самина, кызы Мадина, кияве Рөстәм, оныгы Эмиль котлап, әниләренә ярату хисләре турында сөйлиселәре килә. Газизебез безнең, бу дөньяда син булмасаң, без дә булмас идек. Безгә гомер бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт белдерәбез. Үзебез буйга җитеп, гаиләләребезне корып балалар тусак та, һаман әниебез өчен бала гына калдык. Үлеп яратып оныклары өчен тырыша ул һаман да. Яраткан әникәебез, әбекәебез. Синнән дә кадерлерәк, синнән дә матурырак, синнән дә якынрак кеше безнең өчен юк ул. Барысы өчен мең рәхмәтләр укып, сиңа Алладан бары саулык сорыйбыз. Бәхетле бул алтыным. Синең күзләрең елмайса, без тыныч булырбыз. Без яраткан әниебезгә мең рәхмәтле. Бар кылган изгелекләре өчен бары рәхмәтләр җиткереп түбән генә башыбызны иябез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, жан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Әнкәебез, фәрештәдәй изге күңелле син. Без синең сабырлыгыңа, түземлегеңә, акыл тәҗрибәңә таң калабыз. Газизебез безнең, бәйрәмең көнендә иң беренчедән озын, саулыклы гомер сиңа телисебез килә. Кулларыңнан синең үбеп алып, килә иңнәреңнән кышасы. Синең туган көнең хөрмәтенә күпләргә дә әзер очасы. Әниләрнең хакы бигрәк олы. Без аңлыйбыз моны сөеклем. Шуңа күрә теләкләрне эзлим иң татлысын сиңа кадерлем. Ниләр генә сиңа теләсәк тә, нидер җитми кебек тоела. Нишләп, бүген Газиз әнкәебез күзләреннән яшьләр коела. Син елама, матур елмай әле. Син елмайсаң җиһан шатлана. Безнең күңелләр дә сиңа карап Газизыбыз нык канатлана. Гомерләрең синең озын булсын, 100дән артык яшә әнкәем. Янәшәңдә синең шуның кадәр бергә йөрсен олы бәхеткәең. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне.
Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Хөрмәтле Әлфия Усмановна, юбилеегез уңаеннан якыннарыгыздан матур җырда кабул итеп алыгыз. Бәхетле булып алыга таба яшәгез. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнардан, җыйгансың син миңа бар гөлен дағанын. Биргәнсең канатлар талпыныр чагында, балалык рәхмәтең җырында чагыла. Қадірләп өстірген мен сенің жемішің, буйының гүлі бақша назлы жел сулышың. Енді буй жетсәмден мен сиңа сабыймын, көңілің назларың көзіңнен танимын. Енді буй жетсәм дә мен сиңа сабыймын, көңілің назларың көзіңнен танимын. Оларға барабәр нигенә бирәйін, бірден бір бүлегін, бір йөрәгін. Итә күр қанағат, риза бол шушыңа, сиңа дип аталған жырыңны қушып ал. Қадірләп өстірген мен сенің жемішің, буйының гүлі бақша назлы жел сулышың. Енді буй жетсәм дә мен сиңа сабыймын, көңілің назларың көзіңнен танимын. Енді буй жетсәм дә мен сиңа сабыймын, көңілің назларың көзіңнен танимын. Бурычлы сиңа мин әнкәйем алтыным, сиңа дип эзләдем дөньяның асылын. Ай белән кояшны бирим дип уйладым, үрелеп алырга җитмәде уйларым. Қадірләп өстірген мен сенің жемішің, буйының гүлі бақша назлы жел сулышың. Енді буй жетсәм дә мен сиңа сабыймын, көңілің назларың көзіңнен танимын. Енді буй жетсәм дә мен сиңа сабыймын, көңілің назларың көзіңнен танимын. Көңілің назларың көзіңнен танимын. Рәхмәт. Әли. Әлфия Усмановна Рахмаеваны алтын юбилее белән чын күңелдән кайнанасының сеңелләре дә ихластан котлап, үз күңел төрләрендә булган теләкләрен җиткерәләр. Безнең Әлфиябез хакында гел мактап кына телгә алырга була.
Ул гомер барышында бик күп төрле сынаулар аркылы үтте. Үз гомерендә бик күп шатлык хисләр дә татыды. Аның белән авылда да сокланмаган кешеләр бик аз. Кирәк чагында киңәшен дә бирә ала, юатырга сүзләр дә таба ала ул. Ул һәр вакыт ачык йөзле, киң күңелле, тыйнак, сабыр, тәртипле. Кайчан гына килеп кермиек, аның йөзендә елмаю, табыны тулы сый-хөрмәт. Кулларыннан гөлләр коелган киленебез, тәмле аш-сулары, ризыклары белән безне сыйлап каршы алып озатып яши. Киленебезне без бик эшчән дип әйтәсебез килә. Шушы еллар эчендә ул безнең белән үз итеп туганнарча аралашты. Бәйрәмнәрдә, кайгылар да уртак булды безнең. Шелтәсендә кирәк чакта бирде, мактау сүзләрдә табып яшәргә дәрт истәде. Якыныбыз, безнең теләк саулык сезгә, артык берни кирәкми. Таза саулык иң зур байлык, барысына эләкми. Туган булып узак еллар тату гына яшиек. Бергә кунаклар йөрешеп эштә бергә эшлиек. Шул чагында тормыш матур, яшәүләре дә рәхәт. Чын күңелдән килен булып яшәгән өчен рәхмәт. Синдәй кешеләр сирәк ул, моны кабат әйтәбез. Бүген синең юбилейга шатланышып киләбез. Үрнәк алып синнән һәрчак тырыштык без яшәргә. Бик күп нәрсәне өйрәттең дөрес итеп эшләргә. Бер елмайсаң өй яктыра, үпкәләсәң онтасың. Шундый матур шәхес булып безнең янда торасың. Котлы булсын киленкаем түгәрәк туган көнең. Тынычлыкта, иминлектә узсын алда бар төнең. Хөрмәтле Әлфия Усмановна, юбилей бәйрәмегез бүген яшәешегезгә тагын да матурлык кертсен. Кәефегез күтәренке булып, алдагы җырны да тыңласагыз иде. Güllər gülle, jillərdə dərtli bugün. Barı dünyada bəyram günü, senin bit tuğan günün. Tuğan günün, tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin. Tuğan günün, tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin. Külkü üzülmesin, sıйлы табыннарыңда, Şey urtalarığına bit, ömrün kalendarında. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin. Yıllar ağa көңілләр, alsın yaş kilişkine. Yar nazı üstelsin, yürekler tibişine. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin. Tuğan günün, көңіліңе dert üzütəsin. Senin kalbir tuğar günün, sitsin bəxit gülütəsin.
гөлтәсен, синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет гөлтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт төзетәсен, синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет гөлтәсен, синең һәрбер туар көнең сипсен бәхет гөлтәсен.